Сәмсіз. Бізге грипп не пашым шул, чүнки біз бит татарлар. Шатымында жаршылар бигрәк бихисапта х**а. Әйдә бір тағын бір 25 фестиваль ұйыштыры. Жылады, что ли? Жылады. Шымлап. Валлахи. Путь к счастью. Путь к совершенствованию. Ой, рифмы мұрсың бұл. Хайырлы күннәр, хөрмәтле караучыларыбыз. Қайттың ма? Кайттым. Әйе. Қайлар, менә қайда йөрдең, шунда менә йөр. Ярыймы? Қайларда булдың, шунда менә рәхәт. Әле бу токтаңмы? Роберт, токтаңмы алып ат. Тукта, син шакыл башта алып атыр. Син мондамы? Әйе. Гүзәл авырдыңмы? Авырдым. Хәзер нитерлдеңме инде? Бүтүнәйме? Шулай шуңа таба бара, Роберт. Тукта. Гриппка бой атна булдымы? Авырулар саны бигрәк артып китте инде. Бу инде синең белән бәйле. Һәм минем дуслар арасында бигрәкләр күп авыручылар бар икән. Баксаң, Казанда хәзер әйтәм, аны бутарга ярамый, H1N1 йөрү икән. Хәтерлисезме сез аны? H1-ны, N1-ны якынча 10 ел элек Бер булган. Барлыкка килгән гриппның бер түре, ягъни инде доңгыз гриппы, свиной грипп диләр инде аны. 10 ел элек шундый бер җыр чыгарган идек, шундый тапмак. Доңгыз гриппы килә диләр, карантинга ябалар. Безгә грипп не пашым шул, чөнки без бит татарлар. Татарлар хрюшка ашамый, шуңа күрә аларга грипп янамый. Россия ВИЧ иң тиз тарала торган илләр бишлегенә кергән дигән мәгълүматка тап булдым. Әйме, безнең Россия артында бар идек Африка илләре генә икән. Димәк, нәрсә дип әйтәсем килә? Бу чыннан да теге үлемгә китерә торган бу авыру бик куркыныч чир, бик зур тизлек белән тарала башлаган безнең россиялеләр арасында. Һәм шул сәбәпле безнең Казанда 15-16 декабрь көннәрендә Горький паркында Трудовой резервы стадионы каршысында һәм Баумандагы сәгатьләр тора торган безнең бар бит әле монумент дип әйтгәндә, монумент буламы, нәрсә була ул? Һәйкәл булсын. Менә Баумандагы сәгатьләр янында тест узып булачак, ВИЧ-ка тест узып булачак. Бу инде һәр вакыттагыча түләүсез үткәрелә торган тикшеренү, шуңа күрә теләге булганнар һәркем килеп, менә монда түләүсез генә тикшеренү уза алачак. Һәм белгечләр шуны искәртә, күпләр ди үзләрендә ВИЧ йөртелүен әле белмиләр дә ди. Кайчан булды әле бу? 9 декабрьнең 9-ы Барс Медиа журналистлар өчен Татар җыры уңайыннан матбугат пресс-конференция уздырдылар, пресс-подход диләр инде аны. Ләкин беләсеңме, бу кызыклы форматта узды, әлеге пресс-конференция. Алар аны иртәнге аш форматында, иртәнге чәй форматында уздырдылар. Минем курстыңга килеп керүем булды. Гомумән мин бит инде андый пресс-конференцияларда катнашкан булгач, мин бераз гына шаккаттым. Яңалык булды бу минем өчен. Керәсең, кирдең, өстәлләр әзерләнгән, матур иттереп бу өстәл, юксыннан да бу иртәнге чәй өчен бигрәк бу өстәл. Һәм журналистлар утыра. Журналистлар арасында мин әйтәм, мин журналист түгел, сез нитегез тынычланыгыз. Һәммәсенә мин медийщик дип үз сорауларымны бирдем дә куйдым. Ул сорауларны сез репортажда күрерсез, без әлеге репортажны чыгармадык, чөнки 17 декабрь көнне мин әлеге мәртәбәле шарага барып кайттым. Аның каравы син бит әле үзгәреш җирендә булып кайттың, ничегрәк? Үзгәреш җирендә дә булып кайттым. Мин беләсең, миңа нәрсә җитә? Минем менә күңелемә, минем менә күзләремә, минем баш миемә, минем калибыма, минем оркестр җитә. Мин аны күрәм дә, мин шаккатам. Бу бит сиңа электрон музыка түгел, шаккат оркестр. Монда үзгәреш җирендә Монда классик җырлар, аңлыйсыңмы? Элекеге хитлар, алар бар тик яңаша яңгырый. Монда джазмы, попмы, рэп тәйме. Бу шаккатыра. Менә хәзер, менә мин нәрсә әйт, татар җыры, алар ни дисәң дә, алар ел сайын яңа җыр, эстрада, Туагым бер зур бер масштаблы мәртәбәле фестиваль барлыкка килде бит әле. 5-нче гыйнвар көнне Пирамида Татар моңы дигән фестиваль булачак. Чынлап. Валлахи, Татар моңы үзгәреш җиле. Татар җыры. Татар моңы һәм Болгар милли премиясын тарату көне. Алар без миннән әйтеп куйган инде. Тапшыру көнендә инде. Тапшыру көнендә инде.
Мен білесің нәрсеге келдім, мен дирек фикірге келдім. Мен аны тігіп тапшырды айтқан едім, лекен мен сенім біле бөлішәсі келеді. Біздің жыршылар, алар бигерәк бихисап да ғафу итегез. Әйме? Шу шыға шуға. Міне шуннан шығып, көбейе битімде олар. Һәм шуннан біздің ұйыштырушылар, істегілер енді теге фестивальда ұйыштырушылар, шатамында жыршылар бигерәк бихисап да Әйді бір тағын бір 25 фестиваль ұйыштырайды. Татар жыры, татар традицияларын, татар мұңын таныту, ол бетінде өстіру, бары бір ол нашар түгел. Пятерочка һәм перекресток кибетләренең хуҗалары дип әйтегендә, әйме, ритейл групп дип аталамы? Әйме, хәзер без пятерочкаларда да, перекрестокларда да гадәти банк картасыннан акча салдыра алабыз икән. Менә шул барча перекресток кибетләрендә дә бу мөмкинлек булдырылган. Барча пятерочкаларда да юк әле, ләкин инде күбесендә менә шушы уңайлы кертелә бара. Ягъни син киләсең банк картасын белән бер тапкыр 5000-гә кадәр акча салдыра аласың, ә гомумән тәүлегенә 20 000-гә кадәр акча салдыра аласың икән. Менә шундый уңайлыклар тудыралар безгә. Уңайлыклар. Еш кына бит теге банкомат эзләп йөргә туры киләме? Беләсеңме, мин дә шаккатым аңа, мин Тинькофф белән итә бит инде. Ундан аны Сбербанкта да акчасын салдырып була икән. Менә шул. Уңайлы бит, уңайлы. Бигрәк уңайлы. Син Криштиану Роналдуны беләсеңме инде? Беләм. Менә ошыймы ул сиңа? Юк. Месси күбрәк ошыймы? Месси ничектер ирекшегә күбрәк ошагамы шунда? Менә ярый. Пожалуйста. Менә хәзер күз алдына китер, Криштиану Роналду быел дөнья чемпионы була алмый. Ни өчен? Чөнки аларның командасын менә әле күптән түгел генә дисквалификация түгел, алар оттырдылар. Беләсеңме кемгә? Марокко җыелма командасына футбол мөселманнар иленә һәм әлеге команда үз тарихында беренче тапкыр дүрттән бер финал булдымы? Юк, тукта, бу ярым финалга чыкты. Түгелмисең? Ярым финалмы? Ярым финал. Бу нәрсә караганыңны да белмим. Мен оныттым бит инде, анда берәсең башлар буталып бит, әйтәм, бәттәш 1-0 исәп белән җиңделәр Португалияны. Бу бит инде кыскасы Марокко җиңгәндә Криштиану Роналду өенә кайтып киткән. Биттеме? Беләсең нәрсә? Кайтып кына китте түгел. Елады что? Жылады. Валлахи, аны карарга. Күз яшы белән генә мисең, камера артыннан бара. Бу китте. Башта кырбыйча, футбол кырбыйча бараймы? Ел. Моны гына. Атыгында күрсәтәләр Мессины. Месси шатлана. Шыннан. Әйе. Мессига теге какая разница инде татарчалап әйтсәк? Чөнки монда бит экспертлар буларның командалары имеш финалда очрашырга тиеш дигән фикердә булганнар икән. Прикинь, алар финалда очрашырга тиеш. Менә шундый ставкалар куйганнар имеш. Месси хәзер бик алай сөенеп утыра, үзе дә оттырыр әле Мароккога. Кем белә? Әйе. Син астрологиягә ышанасыңмы? Роберт хәзер мине дәреп үтерәсе киләдер инде. Йолдызлар фараз. Чөнки Роберт гомумән Аллаһ Тәгаләдән башка бер нәрсәгә дә ышанмый. Юк инде, әлбәттә инде шулай булыр. Ул миңа беләсезме бер вакытта нәрсә дип әйтә, әгәр дә син бер генә тапкыр булса да психологка барасың икән, шундук миңа әйтмин, шул минуттан башлап синең белән бөтен дуслыгымны үзәчәк. Юк, алай түгел, бөтен дуслыгымны түгел. Бөтен дуслыгымны түгел. Булышырмын. Шул психологтан кутылырга булышырмын. Менә мин шушы ялларда карадым кызыклы гына интервью. Бу безнең актриса Меньшова бер Константин Драган дигән астрономнан интервью алды. Һәм ни өчен менә шул белгечне сайлаган дип сорасаң, мин сиңа җавап бирәм. Менә шушы Константин Драган дигән астроном, ул бик танылган кеше икән. Ул берничә, мәсәлән, 10 еллыкларга теге дистелетие 10 еллык алдан теге фаразлар ясый икән инде. Һәм аның менә шушы фаразлары шунга аша икән. Беләсеңме, менә 2008 елда ул әйткән булган. Тагын берникадәр вакыттан соң медицина маскаларын киюгә
мода чыгачак деген. Һәм карады, чынлап та безнең пандемия башлануга медицина маскаларын без теге саклык чарасы буларак кулландык башта, ә соңыннан ничек китте? Мода китте, төрле төслеләре, төрле тукымадан, хәтта эффекттән дә чигелгәннәре дә сатылды бит инде кибетләрдә. Менә бу әйберне ул 2008 елда фаразлаган булган. Әлеге теманы астрология дисең бит инде, әлеге тема нумерология. Нумерологияны беләсеңме син? Син аны күзәтәсеңме? Менә мин соңгы вакытта шул нумерологиягә күчтем, мен утыралар бизәнгән туташлар, ханымнар, әйме. Мин күзәтәм хакыйкатта. Сәмсез. Әгәр дә сез 25 сентябрьдә тугансыз икән, һәм туган елыгыз 86 икән, сез шүпрәк икәнсез. Роберт, ә син сизәсеңме, хәзер бөтен кеше дә ничектер акча эшләмәкче була. Ничектер генә түгел, һава сатып акча эшләмәкче булалар. Астрономнары, астрологлары ярар инде аның, әйме? Астроном дип ялгыш әйтеп. Әле бит әле син күргәнең бармы? Менә бөтен Instagram тулган, бөтен социаль челтәрләр тулган дип әйтсәм, бер дә ялгышма. Әйме? Шул хатын-кызлар путь к счастью, путь к совершенствованию, самопознание, любите себя, любовь к себе, нужно любить себя, нужно уважать себя, в первую очередь это вы. Бөтенесе бер тавыштан шуны сөйли. Юк, мин каршы түгел һәрбер кешедә. Юк, син каршы. Син каршы. Яратсын, Роберт, әйме. Ләкин мине шаккаттыра беләсеңме нәрсә? Менә шушындый сессияләргә, әйме, психолог белән очрашуларга алар беренчедән, анда дөнья хәтле кеше килә. Икенчедән, алар шул кадәр кыйммәт. Кыйммәт. Җәри шундый менә күрсәң бәясез, син шаккатасың үзең. Ахмаклыкка кеше гафу итегез шулай дип әйткән өчен кеше ышана икән. Ахмаклык бит инде. Юк, Роберт, ну чынлап. Кеше, әгәр дә кеше критик фикер бар икән, әйме? Критик, генә булса да критик фикер бар икән, ул аңа ышанмаячак да беркайчан да. Дуслар, тизрәк кенә. Шундый эшләр, тора баран эшләр. Ой, рифмы булсын бу. Рифмы белән сөйләшә башлады бит. Тапшыру уртасында шигырьләр бәрәсең, миңа ярамыймы әллә? Әллә мин булдыра алмыймы? Юк, киресенчә. Әйтәм. Әйдә. Озын сүзнең кыскасы, авырмагыз, үзегезне саклагыз һәм бәхетле булыйк, бер-беребезгә елмаеп карыйк әле дуслар. Хәзер кыска сүзнең узыны. Беләсезме нәрсә, җәмәгать? Бу озын сүз, кыска сүзнең узыны.